Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Шолда көчле яңгыр яуда, начар һава торышының нәтиҗәләре нинди? Алтын белән кайтты. Шолы егете БРИКС уеннарында җиңү яулады. Шолда көчле яңгыр яуды. Яңгыр 21 июнь кичендә башланды, икенче көнне дә дәвам итте. Автошәһәрдә мәктәп һәм йорт төзүчеләр тукталышларында 2 җир асты кичүе су астында калды. Юлларда да зур сулыклар барлыкка килгән. Шәһәрнең яңа өлешендәге пляж да су белән тулган. Бүген тагын яңгыр. Шолда начар һава торышының нәтиҗәләрен ничек хәл итәләр? Бу хакта алдагы материалда. Койбер чолалар күңел ачкан арада автомобиль юллары предприятия хезмәткәрләренә начар һава торышының нәтиҗәләрен бетерергә туры килде. Көчле яңгыр аркасында Тынычлык проспектындагы юл су астында кала, мәктәп тукталышындагы җир асты кичүе тулысынча су белән тула. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләренә юл асты кичен тулысынча юарга туры килә. Чөнки иртәнге су инде суыртыла, ләкин проспектның бөтен пычрагы җир асты кичүенә утыра. Фикрәт Табиев исемендәге яр буендагы пляжны да тәртипкә китергә туры киләчәк. Яңгыр шулкадәр көчле иде ки, ул үз юлындагы бар нәрсәне юдыра. Я видел, как вот с той стороны, получается, где склон, дорога, вот так вот пошла волна, очень много воды было. Прям все смывало. Люди бежали, все забегали по точкам, просились к нам даже. Мы пускали тоже людей. Шолы халкы сүзләренчә, Вахитов һәм Мәскәү проспектларындагы күпер астындагы юлны да су баскан. Под мостом был райисполком еще. Вот, заметили, наверное, в соцсетях об этом. Да. И здесь тоже самое же. Вот, конечно, вот это место, да, вот как бы вот земля засыпана. Конечно, какие-то меры, конечно, принять. Тут люди отдыхать ездят. Якын көннәрдә Татарстан циклонның төп өлешендә урнашачак, шуңа күрә салкын һава торышы сакланачак. Республиканың көнчыгыш районнарында урыны белән яңгыр ява дип фаразлый синоптиклар. Завтра, 25 июня, ночью местами на востоке республики пройдет небольшой дождь. Днем с отходом циклона и ростом атмосферного давления существенных осадков не ожидается. Минимальная температура воздуха ночью составит 7-12, днем будет 17-22 тепла. Шәршәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә урыны белән күбесенчә республиканың көнчыгышында яңгырлар көтелә. Температура фоны әллә ни үзгәрмәячәк. Төнге сәгатьләрдә 12, көндез 17-22 градусы җылы. Җомга һәм шимбә көннәрендә безнең төбәк элеккегечә түбән атмосфера басымы кыры тәэсирендә булачак. Яңгырлар урыны белән яшен көтелә. Көндез һава температурасы +14-19 градустан артмаячак ди синоптиклар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Автоград банкның 494 кертемчесе түләүләр алды. Бүген бу хакта аппарат киңәшмәсе вакытында Шолы мэры Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, Үзәк банк 17 июньдә кредит оешмасыннан лицензиясын кире алды. Сәбәпләрнең берсендә фирманың банк эшчәнлеген көйләүче федераль законнарны, шулай ук Россия банкының норматив актларын бозуы күрсәтелә. Шуңа бәйле рәвештә регулятор соңгы 12 ай дәвамында аңа карата берничә тапкыр чаралар куллана. Шул исәптән айрым банк операцияләрен гамәлгә ашыруга чикләүләр кертелә. На сегодняшний день на утро 494 гражданина-вкладчика получили выплаты на сумму 258 миллионов 200 тысяч рублей. 128 юридических лиц от вкладчики в банков на сумму 83 миллиона 600 тысяч рублей. Шәһәр башлыгы искәрткәнчә, кешеләрнең мәнфәгатьләре якланырга тиеш сораулар булса, мөрәҗәгатьләр көн сайын вакытлыча администрация белән хәл ителәчәк дип хәбәр итте шәһәр мэры Наил Мәгъдиев. Шолы мэры 5-нче хастахана өчен яңа бина төзелешен башлау мәсьәләсен дә игътибарсыз калдырмады. Шәһәр башлыгы сүзләренчә, медицина учреждениесен төзи башлау шулай ук да кызыксындыра. Исегезгә төшерәбез, хастахана комплексы Шулман проспектында полилингваль мәктәп һәм мастеровой Русдрама театры янында урнашырга тиеш. Гомуми мәйданы 6 гектарны тәшкил итәчәк. Заинтересованы в том, чтобы 5-я горбольница уже началась бы строиться. Решение за руководством республики. Решение такого уровня принимает один единственный человек Республики Татарстан. Фамилия этого человека вы тоже знаете. Зовут его Рустам Нургалевич Миниханов. Деньги все там.
решение принимает он. Мы надеемся, он с пониманием подойдет к решению данного вопроса. Алтын белән кайтты Шолы егете Зөлфәт Гәрәев авыр атлетика буенча ярышларда беренче урынны яулады. Спортчының көндәшләре булып Беларусь, Палестина, Үзбәкстан һәм башка ил вәкилләре чыгыш ясады. Шолылы җиңүче генә булып калмады, Россиянең яңа рекордларын да куя алды. Ярышларның ничек узганы турында алдагы минутларда. Бу кадрлар белән Зөлфәт Гәрәев уртаклашты. Ул БРИКС илләре уеннарында авыр атлетика буенча ярышларда җиңү яулады һәм 2 Россия рекордын куйды. 156 килограмм авырлыктагы штанганы күтәрү һәм 180 килограммны этү. Бу ярышларда ул үз күрсәткечләрен яхшырта алды. Мондый биеклеккә ирешү өчен авыр атлет көненә 2-3 сәгать атнага 5 тапкыр күнегүләр ясый һәм бу җиңү өчен ул кулыннан килгәннең барысын да эшләгәнен белдерде. Рекорд куяр өчен көч беренче тренировкалардан, беренче күнегүләрдән башлана. Көндәлек режимга җитди карарга кирәк. Шуңа күрә һәр спортчыга ныклы характер кирәк. Шундый көчле, рухлы итеп тәрбияләгән әти-әниемә, тренерларыма рәхмәт. Зөлфәт Гәрәев чыгышыннан спортчының тренеры Марат Мадияров та бик яхшы бәяли. Остаз 9 ел элек гади авыл егетендә потенциал күрүен әйтте. Тиз арада эшләде һәм призлы урыннар ала башладык дип искә ала тренер. Зөлфәт башта яшьләр арасында Россия чемпионатында җиңде. 3-нче, 4-нче, 5-нче елда аннары яшь юниорлар чемпионатында аннары уже олар Россия чемпионатында җиңгән. Спортчының чираттагы максаты авыр атлетика буенча Россия чемпионаты. Ул 16 июльдә Новосибирскида узачак. Лилия Гатина, Яны Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Туганнарга, якыннарыбызга күңел өчен һәм үзебез өчен бүләкләре бөтен Россиядән меңләгән үзенчәлекле товарлар бер урында. Җәйге ярминкә янәдән Яршоллыда павильон 32 комплексы янәшәсендә Мегастрой сәүдә үзәге янында урнашкан. Җәйге ярминкәдә барысы да иң тәмлесе һәм иң яңасы гына мичтә пешерелгән белорус колбасалары, рулетлар, Абхазиянең өйдә әзерләнгән сырлары, Пермнең оригиналь тәм-томнары, яңа сагылган соклар һәм майлар, озын җәйге чир өчен сыйфатлы фин курткалары һәм ветровкалар, стильле баш киемнәре сатып алырга мөмкин. Консультантлар өйдә дә, офиста да матур булыр өчен сезнең стильгә кием сайлар, ир-атларга күлмәкләр һәм футболкалар, бакча эш кораллары, савыт-саба һәм кухня аксессуарлары. Рәхим итегез, җәйге ярминкә сезне 29 июньгә кадәр көтеп кала. Павильон 32 комплекс янәшәсендә Мегастрой сәүдә үзәге янында урнашкан. Шолга диңгез деликатесларын турдан-тур Камчаткадан алып киләләр. Диңгез балыгы йод, мой һәм минералларга, микро һәм макро элементларга бай. Моның ярдәмендә организм барлык кирәкле витаминнарны алачак. Һәркем үзенең өстенлекләре буенча диңгез деликатесын табачак. Бирдә 3 төрле балык, астызлы, кайнар һәм салкын ысул белән ысланган продукция тәкъдим ителә. Аны бары тик табигый утын төтендә генә аслыйлар. Искиткеч тәмле искә беркем дә битараф кала алмаячак. Бигрәк тә Сөләйман балыгы патша бикәсе Чавыча. Ул тәмле, майлы, сусыл гына түгел, файдалы да. Киштәләрдә дистәләгән затлы балык бар. Форель, нерка, палтус, ак балык һәм бу әле бөтен ассортиментта түгел. Шулай ушолыга кызыл уылдык та китерелгән, зур бөртекле сайлап алынган кебек. Уылдык һәм балыкны сатып алып туңдырырга да була. Алар үз сыйфатларын югалтмаячак һәм сезнең киләсе диңгез деликатесларын китергәнче запаслар булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А, торговый дом «Центр света».